Сәлем, дуслар! Сәлем. Эфирда Яшьләр тукталышы. Сезнең белән Шулпан. Һәм Руслан. Бүген зур бәйрәм. Идел буе Болгарда ислам динен кабул итүгә 1100 ел. Дуслар, барыгызны да элеге бәйрәм белән тәбрик итәбез. Һәм без башлыйбыз. Киттек. Күпләр инде уйлый торгандыр, Россия Ислам институты булгаштан монда бары тик ислам фәннәре генә укытыла. Әлеге акциядә катнашыр өчен теләк кенә җитә. Күргәзмә һамандагы экспонатлар белән якыннанрак танышып китәрбез бүген. Бүгенге көн тарихыбыз, халкыбыз, милләтебез, гореф-гадәтләребез өчен бик зур роль уйный. Шулай ук бүгенге көн бөтен Рәсәйдә бәйрәм көне итеп игълан ителгән. Һәм әлбәттә инде без дә бу вакыйгадан читтә калмадык. Махсус хәбәрчебез Илзия нәкъ сезнең өчен видео язма әзерләде. Карыйбыз. Белгәнебезчә, бу көннәрдә республикабыз ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан мин бүген Россия Ислам университетына килдем һәм мондагы мөгаллимнәр һәм шәкертләр белән аралашып алырга булдым. Май айы булайда һәр кайсыбыз өчен кадерле бәйрәмнәр рухы белән уза. Быел исә аларга тагын бер дөнья күләм мөһим вакыйга килеп кушылды. Бу көннәрдә Идел буе Болгарстанда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәләр. Россия Ислам институты әлеге вакыйганың оештыручыларының берсе. Күпләр инде уйлый торгандыр, Россия Ислам институты булгаштан монда бары тик ислам фәннәре генә укытыла, гакыйда, фикъх фәннәре генә дип. Бу алай түгел, сез хәтта безнең рәсми сайтка кереп андагы уку планнары белән дә таныша аласыз. Чыннан да бездә дөньяви уку йортларындагы кебек дөньяви фәннәр дә, фәлсәфә, политология фәннәре дә, рус теле, татар теле фәннәре дә, гомумән менә шундый дини эчтәлектәге һәм дөньяви эчтәлектәге төрле фәннәр дә укытыла. Чаралар бик күп. Менә без инде аның төп оештыручылары гына түгел, оештыруда катнашучылар дип әйтәбез инде. Иң зур чараларның берсе ул инде дин әһелләре форумы. Анда безнең уку йортыннан делегатлар да бар, студентларга да махсус стипендия бирелә. Икенчесе аның Казан саммит. Казан саммит кысаларында шулай безнең лекториялар да үтә, чаралар да, уеннар да. Өченче чара ул инде изге Болгар җыены. Әлеге изге Болгар җыенында шулай безнең дини уку йортлары турында барлык мәгълүматлар да биреләчәк. Анда шулай ук студентлар безнең шушы килгән кунаклар белән аралашачак. Россия Ислам институтының төп максаты ислам теологиясе өлкәсендә, шулай ук тарих, хукук, тел, ислам икътисады өлкәсендә югары квалификацияле белгечләр әзерләү юлы белән заманча мөселман зыялыларын тәрбияләү. Институт Россия Федерациясе мәгариф һәм фән министрлыгыннан дәүләт аккредитациясе алган Россиядә беренче ислам уку йорты булып тора. Хәзер не до конца пока. И опять в сторону барасыз. Мин әлеге университетта инде 3нче елымны укыйм. Һәм шулай ук миңа монда менә хәдис фәне бик ошый, гарәп телен өйрәнергә бик ошый. Без әлбәттә Болгар дәүләтен ислам динен кабул итүгә 1100 ел еллыгына әзерләнәбез. Шушы студентлар советы белән мин анда волонтер буларак катнашачакмын. Һәм шулай ук безнең институт белән берлектә анда чаралар булачак, үзебезнең шатер булачак. Без анда үзебезнең үзебезнең эшчәнлекне, уку йортын танытачакбыз инде. Ислам институты студентларына университет үзенең халыкара килешүләре нигезендә Төркия, Малайзия, Индонезиянең дөнья күләм танылган чит ил белем бирү үзәкләрендә укуларын дәвам итәргә мөмкинлек бирә. Бүгенге көндә биредә 1000нән артык студент белем ала. Әлеге институтны тәмамлаучылар Россиянең күп кенә мәчетләрендә имам-хатиблар булып хезмәт итә. Ислам югары һәм урта һөнәри уку йортлары мөгаллимнәре булалар. Шулай ук фәнни һәм эксперт оешмаларында эшлиләр. Төп максатыбыз безнең татар телле имамнар әзерләү.
әлеге уку йортының максаты шул уңайдан инде безнең дәресләребезнең дә әйтик дәрәҗәсе тагында күтәрелә, ягъни кирәкле дип әйтәсе килә. Татар телен башлап өйрәнүче студентларда татар милләтенә карата хөрмәт уятуда да бурыч итеп куйдык, чөнки алар чит җирләрдән килеп менә халкыбыз турында, аның тормышы, тарихы турында белеп китәргә тиешләр. Инде татар телен туган тел буларак өйрәнүче студентларыбыз инде алар һичшиксез безнең халык алдында чыгыш, татарча чыгыш ясаучы имамнар булып чыгарга тиеш. Шулпан, видеозманы караганнан соң теге кайбер әйберләр онытыла башлаганын сиздем әле мин. Рустам, үзеңнең профессияны яттан белергә кирәк. Кирәк тә шул, Шулпан, тик бөтен мәгълүматны да белеп бетереп, истә калдырып бетереп булмый бит инде. Юк, ничек булмый? Тырышсаң, бар да була. Менә кара, китаплар укып була, тематик очрашуларга йөреп була, син шулай спектакльләр карый аласың. Менә минем бер дустым бар, ул тарих укытучысына укып чыкты, бик күп белә, ләкин аңа да карамастан барыбер үзен профессионал дип атамый. Гел яңа мәгълүмат үзләштерә, чыганаклар укый, һәм шулай ук музейларга да йөри. Менә шулай. Ней, каралы, искә төшердең бит, Шулпан. Нәрсәне? Музей дигәннән хәтерлисеңме, күптән түгел Гөлназ сөйләгән, бик яхшы видеозны әзерләдем дип карарга онытмагыз дип, анда нәрсәләр музейлар турында, чечен сәнгатенең 19-21 гасырымсына тарих белән шул бәйләйме? Хәтерлисеңме, сөйләп үтәрдек. Сәяткә чискә төштәйдә карап алабыз. Әйдә. Чечен мәдәнияте көннәре кысаларында Татарстанда Чечен Республикасының 19-21 гасыр сәнгате дип исемләнгән күргәзмә ачылып китте. Күргәзмә һәм андагы экспонатлар белән якынрак танышып китәбез бүген. Киттек. Казан халкына һәм башкалабыз кунакларына Чечен Республикасы музее үз коллекциясендәге экспонатларны әле беренче генә тапкыр тәкъдим итә. Татарстанга алып киленгән күргәзмәдә 100дән артык сәнгать әсәре урын алган. Алар арасында 19-20 гасыр экспонатлары да, заманча сәнгать эшләнмәләре дә урын алган. Это стало такое продолжение наших прекрасных дружеских отношений, которые у нас уже сложились с Татарстаном. Здесь представлены изобразительное искусство, живописные полотна 16 художников, которые проживали на территории Чеченской Республики, а также уроженцы Чеченской Республики. Здесь представлено декоративно-прикладное искусство, этнография чеченского народа. Мы надеемся, что каждый посетитель, кто посетит нашу выставку, проникнутся историей и культурой чеченского народа. Чечен халкының мәдәни һәм көнкүреш тормышы турында сөйләүче экспонатлар күргәзмәдә аерым урын алып тора. Нәкъ менә шуңа күрә бирегә килүче һәркем традицион киемнәр, салкын һәм утлы корал үрнәкләре, зәркән бизәнү әйберләре, керамик һәм бакыр савыт саба, музыкаль инструментлар белән һичшиксез якыннанрак танышырга тиеш дип саный экспертлар. Зрителям обязательно стоит обратить внимание на одежду. Это бурки, черкески, мужские традиционные народные костюмы и, естественно, женский костюм, который располагается в последнем, третьем зале, посвященном женскому искусству. Каждый предмет обладает своей магией, своими особенностями. Естественно, ювелирное искусство, кинжалы, чеченские кинжалы, история о них передается из поколения в поколение. Чечен халкының традицияләре, мәдәнияте, тарихы белән танышу өчен әлеге күргәзмә чыннан да искиткеч мөмкинлек булып тора. Чөнки биредә һәр экспонат төбәкнең үзенчәлекләрен, кабатланмас атмосферасын саклый. Күргәзмәгә килүчеләр әлеге чараның төрле милләтләр арасында булган дуслык җипләрен ныгыту өчен дә кирәк булуын ассызыклый. Монда бик матур, кызыклы, үзенчәлекле экспонатлар, аларны күреп калырга кирәк, әлбәттә, һәм нәрсәсе белән яхшы дип уйлыйм мин. Россиядә күп халыклар булуы турында без белдерергә тиешбез һәм аларның ниндидер тормышларын да яхшырак белергә тиешбез һәм бу күргәзмә моңа булыша дип уйлыйм. Күргәзмәне үз күзләре белән килеп күрергә теләүчеләр өчен әле мөмкинлек бар. Чөнки ул 13 июньгә кадәр Татарстан халкын һәм башкалабыз кунакларын кабул итәчәк.
Руслан, сен әле видеоязмадан шуның кадәр уйга баттыңмы? Видеозма шыннан да бик яхшы иде. Тик мин кояшка карап, шундай сакланып уйга баттым әле. Туктале, сине нәрсә шул кадәр уйга батырды соң? Әйт инде. Шулпан, кара үзең, әйме? Җәйгә санаулы көннәр калды, әйме? Кояш чылата, яктырта, әйме? Саф һава, бөтен яшеллек үсә, әйме? Шундый рәхәт, әйме? Менә хәзер, әйме? Бөтен булган эшне ташлап, шәһәр читенә китеп, табигать кочагына чыгып, бер иркенләп жал итү нәрсә торасың, футбол уйныйсың, рәхәтләнеп, анда ит кыздырасың, манда шул рәхәтләнеп, ял итеп, күңел ачып кайтырга. Шәп мизин. Ой, инде Руслан, сиңа мәт табигатьтән бары тик шул ял итүгә кирәк. Әмма табигатькә ярдәм итеп торны уйлаганың бармы, әйтәле миңа? Шулпан, мин бит инде зыян китермим. Ярдәм итүдән нәрсә ярдәм итәсең? Яңгыр явып тора, үләннәр үсеп тора, су сибәсе дә юк, кояш яктырта. Үзеннән үзе эшләп бит табигатьтә бар. Руслан, синең кебекләр гел шулай дип әйтә инде. Гел ял итеп кенә йөри инде. Нәсим Зилә белән озынлыкка карап. Алар синең күпкә яшь, ләкин аңа да карамастан табигатьне саклауга үзләренең өлешләрен кертәләр. Азамат, май дигәч, күз алдыңа нәрсә килә? Зилә, кояш, яшеллек, табигать, дуслар белән кич чыгу. Менә шәһәр егете ерактан күренә. Менә бездә май ул бакча һәм эш белән бәйле. Бүген мин сине эшкә өйрәтәчәкмен. Нинди эшкә? Без Татарстанның чиста урманнары акциясендә табигатыбызга ярдәм кулы сузачакбыз. Ярый, киттек алайса. Киттек. Табигатькә ярдәм итүне без Боровое Матюшиндан башларга булдык. Урманнарны җыештыруга багышланган әлеге акция 2010 елдан бирле уздырыла. Гадәттә ул яз һәм көз көне була. Беренче яртысы 18 апрельдән 18 июньгә кадәр, икенче яртысы сентябрь аеннан алып октябрьгә кадәр. Елдан-ел катнашучылар арта гына, яшьләр дә читтә калмый. Акциядә яшьләр бик актив катнаша. Менә монда инде аның без күреп торабыз, күп кенә семьялар үзләренең теге балалары белән дә киләләр инде. Шунап та аларга бит инде урманны күрсәтү, ничек итеп үзеңне тотарга урманда, ничек итеп аны шүпләмәскә, шүпне ничек җыярга, аларга өйрәтү. Яшьләр бик күп. Әлеге акциядә катнашыр өчен теләк кенә җитә. Чөнки монда инде барысы да әзер. Рәхмәт, Азамат, менә сиңа перчатка. Әйдә эшләргә. Әйдә. Без әле башладык кына, ләкин табигатьнең чисталыгына үз өлешен кертү бик куандыра. Килешәм синең белән, Азамат. Биредә 500-дән артык табигатькә битара булмаган кеше килгән. Волонтерлар белән бер рәттән барлык оешмалардан да актив катнашучылар бар. Без инде бездә әлеге чарада катнашып, үзебезнең өлешебезне кертү һәм безне караучыларга үрнәк буларак күрсәтү, һәр кеше үзләренең якын тирәсендәге урманнарын чыгып җыештырсын иде. Мондый әмәлләр ул эш кенә түгел, вакытны күңелле һәм файдалы үткәрү ысулы да. Әгәр һәрберебез табигатькә игътибарлырак булса, әйләнә-тирә дөньябыз безгә рәхмәтле булыр. Әлеге видеозманы караганнан соң Шулпан, вакыт шуннан да тиз уза дигән фикергә катрак инана башладым. Мәсәлән, кара инде Азамат белән Зилә дә безнең буйга җитеп киләләр. Ансы шулай шул. Дөньясы бигрәк тиз үзгәрә. Бездә инде шул дөнья. Син бигрәк тагын дөньясы бигрәк тиз үзгәрә, бездә инде шуның белән картайта башлаган шикелле әйтеп куйдым. Без әле бик яшь, бик матур, бик урынлы алып барабыз әле. Ярар, Руслан, минем бер дә дип әйтәсем килмәде. Менә кара, дөнья үзгәрә, яшьләр үсә, тапшырулар зураеп, яхшырып бара. Ягъни, барысы да яхшы якка үзгәрә дитмәкче идем мин. Тапшырулар зурая дигәннән дә, яхшыга дигәннән дөрестән шуны бит. Хәтерлисеңме, кичкенә чакта без бөтенебездә ТНВ каналыннан яшь ТНВны көтә идек, әйме? Анда теге кыска гына вакыт эчендә теге мультфильм, сериаллар яки тапшырулар татар телендә булып, алай бөтен балалар шуларны көтәләр иде, әйме? Хәзер шул яшь ТНВ зур аерым канал, Шаян ТВ каналы булып эшләп килә.
Ансы шулай. Әле тагын кичкән чакта без әби белән бабайга кунакка кайткач, кичләрен бергә җыелышып, җырлыйк әле, башка тапшыруларын карый идек. Хәзер инде алар да үзгәрде. Алар да үзгәрде. Сен безнең тапшыруга игътибар ит инде. Безнең дә тапшыру ничә ел дәверенә инде нихәтлек кенә үзгәреп бетмәде. Барысы яхшыга дип уйлыйм инде. Һәм менә шул 20 ел эчендә тапшырулар бары тик яхшы якка гына үзгәрер сан. Карале, 20 ел эчендә дигәндә нәйме? Безнең бит ТНВ каналының 20 еллык архивы бар, әйме? Әйдә хәерләшеп, без тамашачылар белән бергә, әйме? Менә бүгенге көндә барган тапшыруларның ничек башланганын һәм бүгенге көндә нинди булганын карап алабызмы? Әйдә. Әйдә. Исәнмесез, хәерле кичләр, дусларым. Сәләм, малайлар һәм кызлар. Бабакаем. Әу. Синең иң яраткан рәссамың бармы? Бар. Йомшаккай, минем менә хөрмәт иткән иң яраткан рәссамым ул. Татарстанның халык рәссамы, Тукай бүләге иясе һәм бик күп премиялар лауреаты Бакый ага Урманчы. Исәнмесез, күз нурларым минем. Сәләм, дусларым. Ниһаят яз. Урамда шундый рәхәт. Һава искитмәле. Беләсезме, җәнлекләр барысы да һәр ел язын җәй әзерләнә башлыйлар. Дөрес. Үзләренең туннарын алмаштыралар. Сәлам иделә. Сәлам. Сиңа да кайнар сәлам. Шулай итеп, Эфирдә яшьләр тукталышы. күптән очрашкан юк иде инде. Еш очрашмасак та вакытын туры китерә беләбез дә инде үзебез. Нигә алай дисәң? Чөнки бүген зур бәйрәм. Бүген бит 30 август. Бүген Татарстанның бәйсезлек яулап алган көне. Сәлам, дуслар. Эфирда сез көтеп алган яшьләр тукталышы. Бүген сезнең белән мин Чулпан һәм Руслан булачакбыз. Алдагы 25 минут эчендә тагын да кәефегезне күтәрергә әзер булсагыз, без башлыйбыз. Киттек. Хәерле көн, малайлар һәм кызлар, шулай ук аларның әти-әниләре һәм хәзерге вакытта Яңа гасыр каналы белән бергә булган барлык тамашачылар да. Татмедиа масса күләм мәгълүмат агентлыгы һәм Яңа гасыр каналы сезгә безнең бүгенге уенчыларыбыз белән бергә белемнәрегезне тикшерергә тәкъдим итә. Эфирда эрудитлар өчен тамчы шоу тапшыруы. Ниһаят, без яна сезнең белән белем мәйданында очраштык. Сезне мин Аделя Бектимирова сәламлыйм һәм без тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруын башлап җибәрәбез. Хәерле көн, исәнмесез? Дуслар, тагын бер кат барыгызны да әлеге зур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Һәм әлеге бәйрәм хөрмәтенә без сезгә атна дәвамында булган иң кызыклы видеоязмаларны әзерләдек. Инде киләсе видеоязма миңа иң якын булган, иң яраткан юнәлештә. Туктале, Руслан. Безнең бит тузга язылмаган эш эшләргә багышланган видеоязма юк. Шулпан. Мин сиңа сәнгать юнәлешенә багышланган
дөресрәге театр көллиятендә укучы студентлар турында видео язмага күчәбез дип әйтмәкче идем. Ярар инде шаярам гына бит. Әйдә карыйбыз. Кечкенә чакта кайсыбыз гына зур үскәч актер булам дип хыялланмаган икән. Егетләр, белмим сез ничектер, ләкин кызларның 80% һичшиксез шулай. Һәм бүген без хыяллар чынга аша торган урында. Театр училищесы бинасына кергәч тә сине сихри бүтән бер җирдә дә очрамый торган атмосфера кылачлый. Бу гади уку йортына охшамаган паралар да җитди рәвештә өстәл артында бармый. Һәр кабинетта, һәр кешедә, хәтта һәр җиһазда да иҗат яши кебек. Монда бер генә кат кырып карасагыз да, моңа кадәр актер булырга хыялланмаган булсагыз да, сездә шундук бу теләк туачак. Дөресенчә әйткәндә, мин шулай ук кыз буларак кечкенә яшьтән инде бергә әни белән театральныйга барам дип хыялландым. Һәм хыялым чынга ашты. Бер кешедә бөтенсе дә риза булды. Чөнки инде 5 яшьтән мин вокалга йөрдем, аннан театральныйларга йөрдем һәм менә да, Аллага шөкер. Мин шулай ук хыялландым. Гел кечкенәдән бирле уже сәхнәдә идем. Миңа бер кеше дә әйтмәде, бар театральныйга ничектер үзе килеп чыкты. Вот, и мин монда, Аллага шөкер. Бик дус. Аллага шөкер. Безнең бер каршы сүз дә юк. Бер-беребез арабызда бөтен әйбәт. Без бәхәсләшмибез, без һәрвакыт бердәм, һәрвакыт бер-беребезгә булышабыз. Әгәр дә индивидуальный этюдлар бирәбез икән, то без аны бөтенебез бергә эшлибез. Шуннан да егет-кызлар әле беренче курста гына булсалар да дустанә мөхит сизелә. Монда кышлап укытмыйлар, студентлар, укытучылар килгәнче үк үзләре шөгыльләнә һәм дәрескә әзерләнә башлаганнар иде инде. Мин дә форсаттан файдаландым. Әлеге курс Фәрит Бекчентаев җитәкчелеге астында җыелган. Педагоглар да кайчандыр Фәрит Рафкатовичта укып чыгучылар. Фәрит абыйда уку инде ул беренчән ул ничектер сине итә, җыя. Һәм син ничектер итәсең үзеңнең искусствоға отношение уяна. Ягъни ул өйрәтмәй ул менә уйнарга гына. А ул ничектер менә художникларны да өйрәтә ул. Композиторларны да өйрәтә, мәсәлән, Моцартларны, әйберләрне, Бетховенны, ул алар белән дә таныштыра. Күп кино белән таныштыра ул. Аның укытуында бик күп уйный стиль. Һәм аның үзенең стиле бар, һәм ул ничектер итә ул менә синең белән синең һәм искусствоның взаимоотношениясын төзи. Ягъни син калмыйсың буш килеш кенә. Мондагы укучы студент инде үзенең бәхетенә шатланып туя алмыйдыр дип шатлыйм мин. Чөнки монда эләгү дә бик авыр. Һәм атмосферада уже бүтән төрле, мәктәптә генә сыман түгел, инде эш монда күбрәк полный 100% выкладка кирәк, даже 200% эшләргә кирәк. Биредә сөйләм осталыгы, сәхнәдә үз-үзеңне тоту һәм башка бик күп төрле дисциплиналар буенча драма һәм эстрада артистларын әзерли. Һәм инде уку барышында ук алар үзләрен әйдәп баручы театрларда сынап та карыйлар. Беренче курс чебешләрен актерлык осталыгына өйрәтәбез. Безнең бу елны беренче курста инде әлбәттә монда театраль училищесында дәресләр күбрәк үтә. Һәм әкрен-әкрен генә без аларны Камал театрына ияләштерәбез. Хәзер инде алар Зәңгәршәлдә, массовкада хәтта катнашалар. Менә яңа киләсе спектакльдә күмәк күрешләрендә күреп була безнең беренче курс студентларын. Быел театр училищесы 100 еллык юбилейын бәйрәм итә. Шундый зур һәм бай тарихлы, ләкин шул вакытта замана белән бергә атлаучы, әле дә үзенә меңләгән студентларны җәлеп итүче уку йорты бу.
Руслан, менә мин ничә ел инде яши тукталышы алып барам, ләкин һаман да вакытның шулай тиз узуына күнегә алмыйм. Чулпан, ул бит шулай яраткан эшең белән шөгыльләнгәндә вакыт күз ачып йомганчы уза да китә, 25 минут вакыт безнең өчен җитмәй кала инде. Шулай шул әлбәттә тайминг дигән әйбер дә бар. Ләкин элемнә безнең тукталыштан соң да дусларны бик кызыклы тапшырулар көтә. Бүгенгә инде без сезнең белән сау булашабыз, саулашабыз, киләсе очрашуларга кадәр дибез. Хуш-хуш. Хуш.